Кая гына гомер итсәк тә, һәммәбезнең үз тормыш казаны бар. Ерактагы якын кардәшләр, якындагы кызыклы шәхесләр, күрнекле кешеләр, танылган һәм танылмаган талантлар. Очрашып күрешәбез, сөйләшеп серләшәбез, шаярып көлешәбез. Без һәр вакыт куйда, күп вакыт юлда. Кузгалдыкмы? Киттек әйдә! Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Гадәттә без үзебез яшәгән планетаны хәзер сез экраннарда күрә алган сымак күз алдыйбыз. Әнә шулайрак. Анда урнашкан борма-борма булган ишкына ерак чакрымнарга сузылган елгалары, тирән диңгез һәм киң кырлы океаннары, биек-биек таулары, төрледән төрле шәһәр һәм авылларына сокланып. Күп төрле милләттән булган кыяфәт характерлары, өс киемнәре, эчке дөньялары, дөньяви мәсьәләләргә карашлары белән дә кайчагында бер-берсеннән хайранлык аерылып торган җирдә яшәгән халкын да күз алларында тотып. Бүген без планетага бөтенләй башка күзлек, гүзәл һәм шибәр затларыбызның карашлары аркылы игътибарыгызны юнәлтергә тәкъдим итәбез. Горурланып. Кыскасы, озын сүзнең кыскасы диюм, күптән түгел Камбоджа илендә Мисс Планета исеме астында уздырылган дөнья күләм конкурста безнең милләттәшебез 27 яшьлек Татарстанлы Алиня Гәрәева вице-мисс булырга лаеклы дип табылды. Афәрин диясе генә кала бирде. Сокланып үзенә һәм алкышларга күмеп гүзәл кызны. Russia! The costume is inspired by the Tatar queen Suyumbike of Volga Tatar origin, an idol of feminine beauty, harmony, and infinite devotion. Әйнде бүгенге үзенчәлекле героебызның дөнья күләм конкурска җиңүләргә китергән язмыш, тормыш баскычлары буйлап катласак бергәләп, аның артыннан монда таң калырлык та, елмаеп алырлык әйберләр дә хайран күп дуслар. Кыскасы, бүгенге тапшыруны караганда тамашачылардан игътибарлы булу сорала. Ниләр хакында гына сүз фикерләр булмасын да. Менә мәсәлән Мисс Планетада җиңүчеләр тарафыннан яуланылган таҗларга гына күз атыйк. Баш очларындагы ялт-йолт итеп һәрбер кызны үзенә тартып торган әлеге бәхет чыганагы алтыннардай кыйммәтле ташларын да һәм әлбәттә инде аны уйлап табучыларның күңел җылысында. Һәм моңа өстәбәле күктәге кояшларның якты нурларын да үз эченә аласымак. Һәм күз алырлык гүзәллеккә карап туган соңгы күзәтүебез хәзергә дуслар. Кайчандыр патша һәм патшабикәләр үз иткән мондый таш махсус Камбоджа патшалыгының бай мәдәни мирасына хөрмәт йөзеннән булдырылган икән ул. Без бүген ачыклаганча. Ничек менә шундый зур конкурсларга килеп кирдең, Алина? Гүзәл кыз сөйләде безгә. Миңа калса, киштән йокыга талдың да, иртән уянсаң, балда майда булдыңмы инде? Әйсәрләр анда урыслар? Корабль аба булдымы? Юк. Дөресен генә әйткәндә, мин инде 2018 елдан бирле бу конкурста катнашырга тиеш идем. Коронавирус һәм карантин аркасында финал көнен гел кичектереп килделәр. Һәм дә инде ниһаять быел финал узып китте. Моңарчы нинди конкурсларда катнашкан? Мин инде конкурсларда 16 яшьтән бирле катнашам. Беренчеләрендә финалга да узып булмады. Ләкин мин бердә бирешмәдем. Үзем өстендә нык эшләдем. Буең да җитми дип әйткән очраклар булды. Вице-мисс Планетаның буе нинди икән әйтәсезме? Бу сорнашасызмы тамашачылар? 168 сантиметр. Шушы олы юлның тузаны аркылы узып, ниһаять килеп җиттең планетар масштабтагы мисс булырга.
Шулай булдымы инде? Әйе, хыялым тормышка ашты дисәң дә була. Моңа инде мин 10 ел әзерләнеп килдем. Миңа дөресен әйткәндә мотивация һәм көч бирде Камбоджа кешеләренең хатлары. Алар миңа шелтәрләрдә бик күп социаль шелтәрләрдә яза башладылар. Без синең өчен җан атабыз, без сине көтәбез дип. Russia! Makeup by LaBelle. Алине, җиңүче мисс миңа калса мировой кеше булырга тиеш. Гүзәл героебыз минем фикер белән килешәме? Әлбәттә, дөнья күләм матурлык бәйгесендә дустара мөнәсәбәткә аеруча да зур игътибар бирелә. Һәм дә инде катнашучы кызлар барысы да бик мәрхәмәтле, ярдәмчел. Шулай ук мисал итеп бер вакыйганы сөйләп китергә була. Конкурс вакытында Мисс Кения кызының репетициядә туфлинең үкчәсе сынды. Ул аның бердән-бер аяк киеме иде, финалга дип алып килгән. Һәм дә инде моңа карамастан һәрбер катнашучы кызлар үзенең алмашка дип алып килгән аяк киемен биреп торырга әзер иде. Тәкъдим иттеләр, шулай бит? Тәкъдим иттеләр, әйе. Хәтта Мисс Кения кызы елап та җибәрде. Дөресен әйткәндә, минем үземнең дә иң якын дус кызымны матурлык бәйгесендә таптым. Ул үткән елгы Индонезиядә узган Мисс Global конкурсында. Нинди күчтәнәчләр алып барды икән Алинә? Җиңү китергән чит илгә. Мисс Планета организацияләре безгә алдан ук биреп куйдылар. Һәрбер илдән катнашучы кызлар шахмат алып килергә тиеш иде. Бу инде хәйрия максатыннан оештырылган. Без бу шахматларны Камбоджадагы мәктәпләргә тапшырдык. Шулай ук мин Туган Батыр китабы алып бардым. Бу инде безнең татар мөхите турында әкият, безнең батырыбыз турында. Балалар бик тә шатланып моны кабул иттеләр, чөнки алар өчен безнең татар халкы культурасы яңа. Но уже родился наш герой, благородный и смелый Туган Батыр. Син бит Татарстанның Спас районыннан белгәнемчә. Конкурска әзерләнгәндә «Спасите, коткарыгыз» дип кычкырган, ярдәм көткән чаклар булдымы? Гомумән алганда, мондый чаклар күп булдымы тормышта? Коткарыгыз дип әйтү беренче чиратта читтән ярдәм көтү дигәнне аңлата. Мин бер кайчан да үзем ярдәм сорамыйм читтән. Һәр вакытта үзем шишу мәсьәләсе ягында. Шулай тырышасың тормышта алып. Әйе, шулай тырышам. Мин инде уйлыйм, әгәр сынау бирелгән икән, моның инде шишу юлында булырга тиеш дип. Миңа калса син тыңлаганнан соң инде меңләгән кызлар, татар кызлары конкурска әзерләнергә керештеләр. Килешәм. Безнең Татарстанда бик тә матур кызлар, һәр берсе дә дөнья күләм матурлык конкурсында катнаша алырлык дип уйлыйм. Үзләренең гүзәллекләре һәм шибәрлектәре белән. Инде кабаттан мәртәбәле конкурс белән бәйле гомуми мәгълүматкә таба юнәлтсәк игътибарны, әлеге бәйгедә катнашучылар саны 40-тан артып китә. Нәкъ менә шул кадәр ил вәкиле үзләрендә инде җитди сайдаулар аркылы узган гүзәлләрнең гүзәлләре җыйла бирде. Һәм шунысы куанычлы. Рәсәйлен әлеге хайран дәрәҗәле конкурста бар көндәшләрен узып җиңеп, илебез күләмендә үткәрелгән турларда үзебезнең татар кызы Алинә Гәрәева безнең бүгенге герой тәкъдим итә дөнья күләмендә. Күрәсезме үзен? Һаваларда челтерәп аккан чишмә суларыдай зәңгәр күлмәктән ул. Гырур булган кыз һәм шул ук суйлгылардагы ак кышлардай йөзеп бара диярсең сәхнәләрдә. Бүгенге көндә безнең герой Казан Федераль университетының филология һәм сәнгать-ара коммуникациялар институтында белем ала. Шунда таба уку йортына юл алдык без, әңгәмәне дәвам итер өчен гүзәл кызның үзе белән.
Алина зур аудиториялар каршында ничек хис итә икән үзен? Беләсеңме, Альберт, дөресен әйткәндә, мин гомумән зур аудитория кашына чыгыш ясарга яратмыйдыр идем. Хәзер инде әкренләп чыгыш ясый, ияләштем. Ә менә уку йортындагы яраткан аудиториясе нинди икән студент героебызның? Бу сорауга җавап ишетү теләгебезне Алина Гәрәева укыган уку йорты ишекләрен ачып, түргә узырга мәҗбүр итте. Нәкъ менә шунда дәвам иттек без, салкыннан кергәч, инде бераз сакалланып барган, әмма шулай да җылылыгы һич кимемәгән әңгәмәне. Альберт, бу минем иң яраткан аудиторияләрнең берсе. Тәрәзәләрдән искиткеч матур Кабан күле күренә, Камал театры. Матур күренешләр монда. Әйе, искиткеч матур күренеш. Һәм дә инде бу аудитория миңа уңыш китерә. Ничә биш алганмын икән, белмим, бу аудиториядә. Бүгенге көнгә беренчеләр рәтендә булган, Алинәгә алфавитта беренче булып урын алган А хәрефенә башланган сүзләрдән сорауларны юлларга теләдек без. Бу юлысы. Героебыз төп белеме буенча филолог булганлыгын да истә тотып, сүз хәрефләр белән уйнау, гадилектән китеп күп кешедән башкачарак уйлау, байытып, төрлеләндерсен сөйләшүне. Кызык булсын әле дигән игелекле теләкләрдән чыгып. Алдагы ике сорауны героебызның әйе дип җавап биргән инде колакларымда ишетеп үк бирәм. Тикшереп карыйбызмы? Минем дөрес, хак фикердә булганны. Әйт әле безгә, Алина. Артистланырга ярата идеңме син бала чагында? Беләсеңме, Альберт, мин бала чакта бик нык оялчан идем. Сәхнәдә чыгыш ясарга. Һәм дә инде кеше күрмәгәндә мин уенчыкларны тезеп куядыр идем диванга һәм алар алдында чыгыш ясыйдыр идем. Җырлый яки би, бераз спектакльдә эзе куядыр идем. Һәм үзеңә алкышлар белән китәдер шулаймы? Әйе, нәкъ шулай үз-үземә алкышлар бүләк итәдер идем. А хәрефенә сораулар бирүне дәвам итәбез героебызга. Активистка идем ул мәктәпләрдә. Әйе, мин укыган чакта бик күп конкурсларда, әңгәмәләрдә катнаша идем. Шулар арасында созвездие йолдызлык, рәсемнәр конкурсы, шулай биология фәне буенча олимпиадада җиңүгә дә лаек булдым. Ә менә киләсе сорауга героебыз юк дип җавап тотуы бик тә ихтимал. Кызыксынуыбызны үзе белән шибәр кызның дәвам итәбез. Алинәнең алтыстагы алъяпкычы бар идеме кайчанда булса? Юк, гомумән минем алтыс иң яратмаган төс. Һәм дә инде минем өйдә дә, гардеробта да юк диярлек. Ә ак чалбары бар димәгән героебызның? Әйе, ак төс минем иң яраткан төсләрнең берсе. Һәм дә инде минем ак чалбар да бар, ак пиджак һәм дә ак пәлтәм дә бар. Уку йорты белән хушлашкач, җиңүче кыз белән җылы әңгәмә башка. Укулар белән һич кенә дә бәйле булмаган бинада тәмле чәй артында дәвам итте. Булай әйтәләрме Камбоджада? Вице-мисс планетага А хәрефенә башланган сорауларыбызны бирүне яудыруны дәвам итәбез. Алинәнең алкышларга мөнәсәбәте. Алкышлар инде ул хуплау, хезмәтеңне күрә белү, бәяләгәнне аңлата. Дәвани һәр вакыт әйтә, хезмәтеңне күрә белсеннәр дип. Һәм мин моның белән бик тә килешәм. Бу бик мөһим. Нинди акыллы синең дәү әниең. Ә без Алинәдән тагы бер сорау бирик әле. Ә башка канатлы кышларга ничегрәк карый икән безнең героиня? Мин кышларны бик тә яратам. Кыш җитүгә мин аларга инде җим салам. Минем иң яраткан кышларым берсе ул кышлар, ул тугрылык һәм мәхәббәт билгесе. Ак кышлар турында берәр җырны беләсеңме? Кышларга килгәндә минем яраткан җырым Сандугачым гүзәлем бит әле. Җырлап күрсәтәсеңме безгә? Әйе. Әйдәле. Сандугачым бик сайрыйсың, ни моңың бар бу айда. Мин дә синең кебек моңлы сабыр идем шулайда. Хөрмәтле тамашачылар, сез вице-мисс планета башкаруында татар халык җырын ишеттегез. Ә без ага башланган сорауларыбызны бирүне дәвам итәбез аңа. Менә беләсе килә иде, Алина. Син кайчан кайсы да булса өлкәдә ат казанган, бер яхшы өлкәдә ат казанган булырга дип планлаштырасың. Бармы шундыйлар?
Гомумән, атказанланган булам дигән максат куюл дөрес микән? Чөнки ничек кенә эшләсәң дә, кайвакыт бит син генә хәл итмисең аны. Бүтән жюри әгъзалары хәл итә. Шуңа күрә инде үзең тырышкач, барыбер уңышка ирешәсең. Гомумән, үзеңне кайсы өлкәдә дип күрәсең тормыш юлында? Булай уйлаганда, мин актриса булыр идем, кинода төшерим. Бу минем бер хыялларның берсе. Менә шундый матур хыяллар белән яшибезнең вице-мисс планета. Тормышка ашыргасың. Рәхмәт, рәхмәт бик. Güzellik, gәүдә төзелеше һәм төс кыяфәттән кала, кешенең эчке дөньясында матур булганны таләп итә. Яшәү дөньясы. Һәм бу ачыш түгел. Шул ук Антон Чехов бу хакта инде күптән безгә әйтеп калдырган. Әлеге мәсьәлә бүген инде искә алган гүзәлләр конкурсын оештыручыларның да һәрчак игътибар үзәгендә икән. Тагы әйләнә-тирә мөхитне, экологияны саклап калуны зур бер максат итеп алганнар. Төгәлрәк итеп җиткергәндә теләкләрен, конкурс аркылы планетабызны чиста, матур килеш, шул хәлләттә саклап калу кирәклеген үзләре дә аңлап, янәшәдәгеләргә дә җиңел генә итеп җиткерү миссиясен башкарырга сәләтле гүзәл затларыбызны дөнья буйлап эзләп ачыклауны, табып алуны истә тотып оештырыла бу бәйге. Ә мондый санап киткән сыйфатларга я булган безнең тапшыры герое кебек гүзәлләр планетада яшәүче башкаларны да матур игелекле эшләргә илһамландырып торачаклар. Һичшиксез. Хайран җитди дә, җиңүләргә үзеннән үзе тартып торучы, күңелләргә якын игелекле дә максатлар бу. Шулай бит, дуслар. Әйләнә-тирә мөхитне саклап калуны махсус бер максат итеп алган дөнья күләмендә уздырылучы хайран дәрәҗәле әлеге бәйгедә конкурсантлардан куелган максат белән бәйле аерым сынаулар үтәүдә таләп ителә. Гүзәл затлар конкурс кысаларында яшеллекне булдыру өстендә эшлиләр, бергәләп агачларында утырталар әнә. Дуслык һәм татулыкка ни җитә диясе генә кала биредә. Сокланып карап үзләренә кызларның һәм алар башкарган күп санлы игелекле эшләргә дә. Güzel героебыз белән аралашу, тел тибрәтүне дәвам итәбез. Шул ук телләр турындагы сорауны да юлладык үзенә. Алинәгә английский, инглиз теле җиңел бирелә. Чын дөресен әйткәндә, җиңел бирелә. Чөнки мин кичкенәдән бик нык яратам телләр өйрәнергә. Һәм дә инде инглиз теле минем иң яраткан телләрнең берсе. Ул миңа дөньяда сәяхәт иткәндә шул хәтлек ярдәм итә, шул белемем минем. Кешеләр белән аралашырга, аларның культурасын, тарихын белергә. Немец теле киресенчә бик нык авыр бирелә. Чөнки андагы авызлар бөтенләй башка төрле, каты әйтелешле. Менә без игътибар итәбез, син татарча да бик яхшы сөйләшәсез. Әлбәттә, мин бит чын татар авылында үстем, һәм дә инде татар мәктәбендә укыдым. Алинә астагфирулла сүзен татарчадагы ничек аңлый һәм башкаларга аңлата алыр иде икән? Шәхсән синең фикерне, версияны беләсе килә. Астагфирулла сүзен инде ул гаҗәпләнгәндә әйтәләрдер дип уйлыйм. Миңа нишләптер бу сүз җыр белән күз алдыма килә. Астагфирулла нинди заман дигән җырны ишеткән бармы? Илсия Бадретдинова башкара түгелме? Нәкъ шулай, Илсия Бәдретдинова җыры иде бугай. Ул мине балачактан исемдә калган җыр. Әбиләр дә бу сүзне еш кына кулланалар. Әмма да минем уйлавымча бу сүз безнең заманча сүзгә керми. Заманча сүз түгел, әмма шулай да бик матур. Шулай бит тамашачылар. Астагфирулладан арбага күшигә әйдәгез. Алинәнең кайчанда булса, арба тартканы бар микән бу тормышта? Авылда туып үскән һәрбер баланың үз тормышында арба тартканы бардыр инде ул, Альберт.
Мин дә шулар исәбеннән, мин бит авылда туып үстем. Һәм дә инде без ике туган абыйларыбыз белән бергә металлолом җыядыр идек, һәм шуны арбада тапшыра идек. Әмма беләсең нәрсә, мин арбаны тартырга түгел, утырып йөрергә яратадыр идем. Күңелле вакытлар бар иде. Дүрт тәгәрмәчле шундый ук, әмма куәтле тагы бер арба турында сорау. Шын автомобильләр хакында. Алинәнең яраткан автомобиле нинди икән? Гомумән миңа биек машиналар ошый. Toyota Land Cruiser сыман. Һәм күз алдына китерәсеңме, минем беренче йөрткән машинам да КамАЗ иде. Бердән бер көнне әти мине үзе белән алды да, миңа 10 яшьләр тирәсе булгандыр, үзе белән руль артына утыртты һәм дә инде ничек йөртергә икән өйрәтте. Ул минем сәхнәдәге сыман бөтен юл, кырлар күренеп торадыр иде. Һәм тагы бер көтелмәгән сорау үзеңә. Алинәнең автостоп ярдәмендә юллар узуның шушы төр чарасы белән дә кулланганы бар микән? Әллә инде машина йөртүчеләр үзләре гүзәллеген күреп безнең геройның яшәгә килеп туктылармы, кул күтәрмәсәң дә? Әйе, Альберт, шуннан да автостоп белән еш кына кулланырга туры килде. Ләкин инде бер качан да үзем генә түгел, әни яки апа белән. Һәм беләсеңме, безнең авылда җәмәгать транспортлары йөрми. Шуңа күрә берәр кая бара башласаң, транспорт табырга бик кыенлыклар туа иде. Хәзер инде Аллага шөкер, андый заманнар артта калды. Инде кабаттан Мисс Планета конкурсы уздырылган, Камбоджаны искә алып дәвам итте әңгәмә гүзәл зат белән. Ананас үсәме, Алинә? Үсемлеккә хайран бай булган Камбоджа илендә. Әйе, Камбоджада ананас табигый шартларда җитештерелә, һәм дә инде аны һәрбер кибеттә сатып алырга була. Мин ананасны яратам, һәм дә инде Камбоджада ананас табигый шартларда җитештерелә. Һәм Альберт, беләсеңме, ананас бик нык фигураны сакларга ярдәм итә. Чөнки ананаста жиросжигающие свойства бар. А хәрефенә тагы бер сорау үзеңә. Алина, беләсеңме шундый? Ай-яй дигән җан иясе бар. Андыйлар яши микән Камбоджада? Әйе, бар. Ләкин алар Камбоджада яшәми, ә Мадагаскар тирәсендә генә торалар. Аларның тырнаклары озын булса да, куркынычрак булып тоелса да, алар үзләре бик ягымлы җан ияләре, бик матурлар, бик йомшаклар. Чебурашкага охшаганнар. Әйе, нәкъ шулай, чебурашка сыман. Курку белән тормышның тагы бер җитди чагылышын чагылдырган кичерише. Бәхәс хакында да кызыксыныйк әле. Гүзәл һәм күрәбез инде хайран тәвәккәл дә геройыбыздан. Ага бәйле үзебез өчен үзебез булдырган кагыйдәне үтәп билгеле. Алинәнең аргументлары, төп аргументлары бәхәсләшкәндә ниндирәк? Беләсеңме, гомумән мин бик тыныч холыклы, бәхәсләшергә яратмый торган кеше. Мин инде конфликтлардан ерак торырга тырышам. Ләкин ачуны чыгарсалар, үземне яклап чыга алам. Әйе, бәхәсләшергә һич кенә дә яратмый геройыбыз. Бәхеткә басым ясап, ямьле, матур итеп яшәү, мәхәббәт ягында. Геройыбыз катнашында төшерелгән, яраткан җырчыбыз Ришат Төхвәтуллин дөньяга бүләк иткән видеоклип моның нибары бер матур иҗади мисалы дуслар. Шурында мөхтәрәм тамашачым, мин дә үзегез белән бүгенгә хушлашып торам. Чибәр, матур булып калыйк. Тышкы яктан да төс кыяфәт белән диюем, эчке дөньяда да матурлыкка омтылып яшик.
кар буранлы кышның салкынча бер көнендә оештырылган җылы очрашу, гүзәл җиңүче кыз, тырыш һәм мөлаем милләттәшебез белән кызыклы әңгәмәләр һәм аның уңышлары хакындагы телевизион хикәядән ләззәт ала, рәхәт таба алгансыздыр дигән игелекле теләктә калабыз. Исән сау булыйк, янәдән бик тиздән кызыклы һәм сезнең белән безнең игътибарга лаеклы геройлар белән очрашканга. Күңелле аралашуларга кадәр.